Русиянең ерак көнчыгышында Амур елгасы 9 метрга күтәрелеп, Комсомольский тирәсендәге бистәләрне су басты. Коткаручылар төбәктә дамбалар корырга тырыша, йөзләрчә кеше башка урыннарга күчерелде. Яңгыр һәм су басулар алдагы көннәрдә дә дәвам итер дип көтелә. Әфганстанда Кабул университеты студентлары тумышы белән Һиндстаннан булган язучы һәм активист Сушмита Банарджи үтерелүенә протест белдереп йөреш үткәрде. 5 сентябрьдә Пактика вилаятендә Талибан сугышчылары дип танылган кешеләр Сушмитаның өенә килеп үтереп киткән. Болливуд аның әсәре нигезендә Талибаннан качу дип аталган фильм төшергән иде. Рәсми сәфәр белән Кыргызстанга килгән Кытай җитәкчесе Си Цзиньпин Бишкектә илнең президенты Алмазбек Атамбаев белән очрашты. Алар стратегик хезмәттәшлек турында һәм энергия, транспорт, сәламәтлек саклау өлкәләренә караган килешүләр имзалады. Кытайның Кыргызстанга инвестиция күләме $3 миллиард җитә ала. Таҗикстан башкаласы Дүшәмбе үзәгендә 50 күзәтү видеокамерасы куелды. Кабызганнан соң беренче 8 сәгать эчендә алар 6 меңләп юл кагыйдәләрен бозу очрагын теркәгән. Хакимият тагын 500 шундый видеокамера куярга җыена һәм шуның ярдәмендә илдәге юл казалары санын киметергә өметләнә. Бакыда беренче тапкыр узган Европа-Азербайҗан инвестиция җыенында 12 илдән 220 вәкил катнашты. Европа берлеге төркеменең җитәкчесе Азербайҗан икътисадын гомумән уңай бәяләсә дә, илдәге коррупция һәм салымнар аркасында әле дә проблемнар булуын әйтте.